Илем акчарлыгы 20 ел эче китабына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Безнең кунакларыбыз Гыйльметдинов Илдар Ирек улы, Россия Федерациясе Федераль җыены Дәүләт Думасы депутаты Милләтләр эшләре буенча комитеты рәисе беренче урынбасары, Татар Федераль Милли мәдәни автономиясе советы рәисе Ибляминова Зөлфия Зөфәр кызы, Идел яшьләр үзәге директоры һәм Рифат Салах шагыйрь, Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр редакциясе һәм социаль проектлар бүлеге мөхәррире. Илдар Ирекович, сүзне сезгә бирик инде. Менә сез бу китапның чыгуын ничек бәяләр идегез? Гомумән менә шушы Идлем акчарлыгы чарасына сезнең бәяне ишетәсе килгән иде. Бик зур рәхмәт. Чынлап та 20 ел дәврендә менә бу проект уңышлы гына эшләп килә. Безнең инде иң беренче чиратта кызыксынуыбыз мөмкин булган кадәр читтәге яшәгән татарларыбызны да шушы проектка тарту иде. Сез аңлыйсыздыр инде, аннан күп иттереп аларны төрле хикәяләр, повестьләр, анда шигырьләр яздыру бик җиңел түгел. Шуңа карамастан алар бу проектта һәр елны катнашып килделәр. Бигрәк тә күп өлешчә инде Башкортстаннан, Самара, Оренбург, Удмурт, тагын берничә регионнан һәр елны яшьләребез үзләренең әсәрләре белән катнаштылар. Бу безне шатландыра. Мин теләр идем инде аларыннан күбрәк тә булсыннар дип. Күбесенчә, әлбәттә, яза инде безнең үзебезнең Татарстанда яшәгән яшьләребез. Без киләчәктә дә бу эшне дәвам итәргә әзер. Инде менә бу җыентык, аның турында Зөлфия күбрәк, җентекләбрәк сөйләр. Без инде һәр елны шушы җиңгән беренче грантлар дип әйтәбез инде алган егетләрнең, кызларның әсәрләрен җыеп 20 ел дәврендәге менә шундый китап итеп чыгардык. Күп финанс өлешен без федераль автономия үзебезгә алдык. Шуңа күрә әле тагын бер күптән түгел генә безнең президент Арча районында Тукай Кырлайда язучылар белән очрашкан вакытта безгә шундый ук фикерне әйткән иде. Сез менә шушындый оешмалар бергәләшеп, киңәшеп, мөмкин булган кадәр яшь, талантлы безнең яшьләребезгә үзләренең әсәрләрен бастырып чыгаруда үз өлешегезне кертегез дип. Менә бу инде шулай ук безнең шушы президентны ишетеп, шушындый китап чыгу моңа да багышланган дип әйтәсем килә. Гомумән, безгә яшьләребезне аларның шушы юнәлештә эшчәнлеген кайгыртуда, аларга ярдәм итү тагын да эшләргә кирәк. Моның белән генә чикләнеп калырга түгел. Шулай ук аларның әсәрләрен федераль югарылыкта да башка телләргә дә бигрәк тә мәсәлән өчен рус теленә тәрҗемә итү мәсьәләләрендә уйларга кирәк. Бу юнәлештә мин әйтәсем килә, без менә берничә ел инде безнең дә катнашыбыз бар. Антология литературы народов России дигән зур шундый материал чыга башлады федераль ярдәм белән. Анда да шулай ук төрле республикаларда яшәгән бигрәк тә яшьләребезнең әсәрләре шулай ук рус теленә тәрҗемә ителеп таратыла башлады. Аның китабы да бар, аның сайты да бар. Ул проектның бу юнәлештә дә без хәрәкәтләнәчәкбез. Аларның теге Татарстан күләмендә генә түгел, башка телдә һәм башка халыкларга да бу әсәрләрне җиткерү юнәлешендә. Һәм соңгысы, тагын безнең бурыч, безнең бит планнар менә Идел яшьләр үзәге белән берлектә башка регионнарга да чыгу, йөрү, районнарга да, шул вакытта да инде шушы әсәрләрне эшләгән, аларның язганнарын, шушы китапларны берлешен таратырга, күрсәтергә, алар турында да сөйләргә дигән фикердә торабыз. Күбрәк белсеннәр, шундагы талантлы ул районнарда, өлкәләрдә тагын талантлы яшьләребез
шушы безнең Идел Максарлыгы проектында катнашып, үзләренең камилләштерсеннәр иде, менә әсәр язуларын, шигырь язуларын, анда башка өлкәдә булсын, пьесалар да бар монда безнең төрле юнәлештә. Шуңа күрә мин менә шушыны сезгә әйтергә дип әйтәсем килгән иде. Рәхмәт. Зөлфия Зөфәровна, ничек итеп әсәрләр тупланды? Ни рәвешчә, менә сез җиңүчеләр дип әйттегез, ничә автор һәм авторлар хакында мәгълүмат мөмкин булса. Хәерле көннәр. Беренче чиратта менә бу җыентык турында әйткәндә, бәйгенең үзе турында берничә сүз әйтеп үтәргә кирәктер. 2000 елдан алып Идел Максарлагы бәйгесе уздырылып килә. Аны оештыручылар инде Татар Федераль Милли Мәдәни Автономиясе, безнең яшьләр эшләре министрлыгы һәм Идел яшьләр үзәге. Һәм былтыр ул 20 тапкыр оештырылды һәм шул уңайдан, шул юбилей уңаеннан менә бу китапта бастырылып чыгарылды. Бәйге безнең быел да инде ул игълан ителгән, без аны апрельдә игълан иттек, аны да әйтеп узырга кирәк. Һәм бәйгенең әсәрләрне яшь язучылардан без кабул итәбез 30 сентябрьгә кадәр кабул ителә. Хәзерге вакытта бара актив әсәрләрне кабул итү. Һәм менә бу китапта безнең чыкты, урын алды 24 автор. Бу авторлар 20 ел дәвамында төрле номинациядә гран-при алган язучылар, яшь язучылар. Һәм монда төрле пьеса, шигырьләр һәм әсәрләр урын алды. Әлбәттә төрле елны төрлечә, кайбер елны 1-2 гран-при алган, проза, поэзия номинациясендә дә гран-при алучылар бар. Кайбер елны безнең гран-при алмаган кешеләр дә булды. Һәм аларның әсәрләр китап ничек төзелде? Безнең һәр ел сайын чыгарылып килә дрие булай да җыентык. Ул күп түгел, әз генә тиражда чыга һәм авторларга һәм Идел Максарлыгы катнашучыларына таратыла иде. Шул елгы җыентык катнашучылар белән һәм менә монда урын алган бер никадәр әсәр, ул шул елларда авторларның чыккан, ул вакытта китапта урын алган әсәрләре һәм хәзерге көн иҗаты дип истә күрсәтелеп бирелгән өлешендә инде бу көннәргә якынрак иҗат ителгән әсәрләре, димәк, бәйгедә катнашканнан соң безнең көннәрдә иҗат ителгән әсәрләр урын алды. Без аларны әлбәттә авторлардан, яңа әсәрләрне авторлардан соратып алдык, аларга мөрәҗәгать иттек һәм шул рәвешле җыентыкны тупладык. Яхшы, рәхмәт. Рифат, менә бу бәйгегә бәя бирүегез кызык инде һәм шушы җыентыкка, менә бу җыентык бәлки күпләр өчен беренче тапкыр китапта чыгуыдыр. Күпләр булмаса да инде. Чыннан да хәерле көннәр барыгызга да. Мин иң беренче чиратта шушы конкурсны башлап җибәргән заманда Идел Максарлыгы дигән конкурс белән янып йөргән шул Илдар абыйга рәхмәт әйтәсем килә. Шул Идел яшьләр үзәгенә, Зөлфия Зөфәровна йөзендә дип әйтик инде һәм башка кешеләргә. Чынлап да бу конкурс, бу ниндидер гадәти генә конкурс түгел. Мин гомер буе әйтә алам, күпме яшим инде менә шушыннан гран-при алган кешеләр, алар бүгенге көндә дә безнең әдәбиятыбызда бик зур урын алган шәхесләр. Кайсыңна менә очраклы рәвештә генә бармак төртсәң дә, һәрберсе дә үзенә бер шәхес, үзенә бер юлы бар һәм безнең әдәбиятыбызны байыта торган кешеләр. Инде китапка килгәндә, шушы бу китапның чыгуын без инде күп көткән идек. Без инде 10 ел үткәч тә, ялгышмасам, монда китап чыккан иде. Инде хәзер 20 ел күз алдына китерергә зур ара кебек, бер кеше гомер кебек бит инде. Без шушы конкурсны ишетеп, шушында катнашам, шунда җиңәм дип иҗат итә башладык. Безне алдадылар. Алдадылар дип шаярып әйтәм. Менә шулай ымсынып, ымтылып, өйрәнеп киттек һәм иҗат итәргә хирыслык туды. Бу конкурсның тагын бер үзенчәлеге шунда. Монда 2-3 шигыреңне куеп, ниндидер бер хикәяңне җибәреп, аннан анда санда язылган әйберләрне катнаштыру түгел. Монда нәкъ менә профессиональ иҗатка игътибар ителә дип әйтер идем. Әгәр дә монда син профессиональ иҗатчы булмасаң, бу бәйгедә җиңү мөмкинлеге бөтенләй юк
диярлек. Шуңа күрә бу бәйгенең нәкъ менә төп максаты кешене профессионаллеккә омтылдыра торган сыйфаты бар. Менә шуны әйтәсем килә, китап бу алтын китап инде җәмәгать. Менә безнең татар әдәбиятының тарихы шушыннан башлана дип әйтергә була. 21 гасыр татар әдәбияты тарихы шуннан башлана. Шушыннан карап укыгыз, өйрәнегез. Рәхмәт. Гран-при 2006 ел Рифатның 14 ел узган. Инде хәзер ниһаять Аллаһның рәхмәте белән мин инде былтыр менә беренче мәртәбә жюрида эшләп карадым. Искиткеч күңелле, искиткеч кызык икән. Бер яктан кешеләрнең ничек янып торганнарын, кешеләрнең ничек борчылганнарын карап торсын, икенче яктан үзең жюри булганда инде башкача күренә башлый бөтенесе дә. Аның бу китапта 28 шигыре. 28. Әдәбият шушыннан башлана дидегез, димәк, бу киләчәктә дәреслекләргә кертеләчәк әсәрләр. Насыйп булсын, дәресләргә кертә торган булсын дип өметләнәсе килә. Аныкын кертәбез инде бу. Кертегез. Һәм Зөлфия Зөфәровна тиражы, бәясе кайдан алырга була, шулар хакында мәгълүмат бәлки бирсез. Бармы андый мәгълүмат? Ничек таратылачак дип әйтик инде бу ишракта. Тиражы 500 данә чыкты, монда язылган. Беренче чиратта авторларга җыентыклар тапшырыла әлбәттә. Безгә аларның кайберләрен эзләргә дә туры килде, чөнки кайсылары Башкортстанда яши, кайсылары кайда яши дигәндәй. Без инде шәхсән кайберләрен конкурс 20 ел дәвамында бара. Һәм шәхсән кайберләрен, мәсәлән, мин үзем белмим. Миләүшә Пашарапова вакытында башланып киткән бәйге. Һәм беренче авторларга таратыла, һәм шулай ук безнең Иделем Акчарлагы катнашучыларына таратылачак китаплар. Һәм Илдар Ирекович әйтеп китте инде, без аларны шулай ук менә районнарга чыкканда, китапханәләргә һәм регионнарга барганда андагы оешмаларга танышырга шулай ук бирербез дип әлегә уйлап планлаштырып торабыз. Милли китапханәгә дә кайбер менә үзәкләштерелгән китапханәләргә бирергә кирәк булачак. Аларда булырга тиеш ул китаплар. Аның кадәр һәрбер кешегә таратырлык түгел, ләкин кем кызыксына һәм районнарга, мен әйткәнчә, регионнарга андый мөмкинчелек булачак таратырга. Сатуга чыгачактыр бит китап нәшрияты кибетләрме, юкмы? Юк, Китап сатылмый. Каралмаган, сатуга дип планлаштырылмаган, нәкъ менә китапханәләргә, ниләргә дән табырга булыр дип өметләнәбез һәм бирербез дип тапшырабыз дип уйлап торабыз. Рәхмәт. Сораулар бармы? Әйе. Сызларны таратабыз дидегез, хәзер кызыксынучылар бармы? Китапны сорап килүчеләр бәлки авторлардан кала һәм катнашучылардан кала. Рәхмәт. Әлегә без теге бик чыгармаган бу китапның чыгуы турында сүз әле кузгатылмаган иде. Менә теге атнадан гына без инде аның чыгуы турында шундый, белдерү бирә башладык дип әйтик. Әлегә авторлар үзләре генә мөрәҗәгать иттеләр. Шулай ук менә безгә килгәннәр регионнардан татар оешмаларына кайберләрне җибәрдек килгән иләргә, эшләргә. Рәхмәт. Әйе. Менә шушы әсәрләргә инде булса бәя бирелдеме тәнкыйтьчеләр тарафыннан, бәлки укучылар тарафыннан? Алар бит инде 20 ел дәвамында тупланган. Әйтүемчә, бер өлеше әсәрләрнең кайда елы күрсәтелеп бирелгән, ул инде аларның гран-при алган елны җыентыкта басып чыккан, шул елны җибәрелгән һәм иң яхшы дип ул елны табылган әсәрләре. Монда чагыштырга да була. Аларның ул вакытта, димәк, мәсәлән, 2006 елда мәсәлән ничек язган икәнен һәм хәзерге көн иҗаты инде бу очракта алар үзләре сойлап җибәргән әсәрләр һәм берникадәре безнең Идел яшьләр үзәге тарафыннан теге сойлап алынды, чөнки барсын да кертергә мөмкинлек булмады. Ләкин бәяләнмәде, тәнкыйтьләнмәде алай. Бәлки менә Рифат бәяләр. Минемчә, монда инде иң зур тәнкыйть үткән безнең жюри әгъзалары гомер-гомергә зур язучыларыбыз, зур шагыйрьләребез иде. Мәсәлән, шул ук Газинур Мурат, Ләбиб Лерон, Илсия Рихсанова, Марат Закир, Әлфәт Закирҗанов, буларның басына санап китсәң, менә шушы кешеләр кулыннан үткән инде, сән борчылмагыз, анда начар шигырь, начар хикәя, начар әсәр кергән, ялгышып та кера алмый. Менә шундый җавап сезгә.
Жюрилар турында әйткәндә дә инде Газинур абый Марат, Ләбиб Лерон, Марат Закир, алар бу проектны Идлем Акчарларның беренче көннән бирле алып барган кешеләр дип әйтик, һәм вакытында Елсәр Ихсанова, Әлфәт абый, Закирҗанов килеп кушылган һәм инде менә күптән түгел генә дип әйтик, яңа гына безнең гран-при ияләре үзләре Рифат Сәләх һәм Линар Шәйх жюри составына килеп кушылды. Һәм бу да бу бәйгенең күрсәткече дип әйтергә кирәк. Димәк, алар бу дәрәҗәгә үсүләре бу безнең өчен дә зур горурлык. Шушы Идлем Акчарларга мәктәбен узулары аларның. Рахмат. Микрофонга әйтегез, пожалуйста. Kitap satuğa çağrılır mı iken? Bir şey Yok, zannediyorum demektiler biz. ya kurgan. Satuda bulmayı şahime. Юк, сатуга планлаштырылмаган чыгарылган. Рәсим. Минем сорау бәйгенең үзе турында, менә быелгы бәйгенең үзенчәлеге нәрсәдә булачак? Елдан-ел таләпләр артамы, яки юнәлешләр артамы, андай Рифатка мөгаен сорау. Чөнки Балазда да калды. Таләпләр артамы дигәннән номинациялар былтыргы кебек шул ук калды. Безнең кабул ителә 4 номинациядә. Ул поэзия, проза, драматургия һәм балалар әдәбияты номинациялары буенча кабул ителә әсәрләр. Әлегә менә безнең кабул итү этабы гына бара. Гадәттә безнең иҗади мәктәп буладыр бит инде. Ул берничә көн дәвамында аларның сайлап алынганнары чакырылып узадыр. Хәзерге вакытта менә иҗади мәктәп турында уйлыйбыз. Ул ничек, нинди форматта узыр һәм бүгенге шартларда аңлыйбыз. Бүгенге көндә бераз гына киеренке ситуация дип әйтик, тормыш шуңа күрә килеп чыгармы, булырмы? Ләкин алдан Идел яшьләр үзәге тарафыннан әлбәттә планлаштырыла бу ни. Ләкин хәзерге вакытта бар шундый кыскартулар ниләрдә дип әйтик, чараларга хәтта лекторларны да чакырырга ярамый кабер вакытта, шуңа ситуациядән торачак беренче рәттән ничек узачагы. Ләкин без һәр елны ниндидер яңалык кертергә, кызыклы шәхесләрне чакырырга безнең тырышабыз, чөнки беренче рәттә бу яшь язучыларга зур этәргеч бирә, аларны безнең алпат язучыларыбыз белән очраштыру. Шуңа күрә безнең менә Идлем Акчарлары бәйгесенең тарихында инде ул шәхесләребез хәзерге вакытта мәрхүм Туфан Миңнуллин кебек, Роберт Миңнуллин кебек язучылар белән дә очрашулар барадыр. Хәзер безгә шактый күп Рабит абый Батулла да килә, һәм башка язучылар барысы да килеп, очрашып һәм тәҗрибә бүлешеп, шул ук жюриларны гына карасак та, аларның белән дә очрашу бу яшь язучыларга шундый зур этәргеч бирә торган бер этап, алардан киңәш алу гына да. Шуңа күрә төрле очрашулар белән узыр дип тагын шундый кызыклы форматта булыр дип уйлыйбыз. Әгәр дә бөтенләй дә рөхсәт итмәсәләр, теге аралашуга читтән чакырырга инде безнең бар мөмкинчелек шул ук интернет аркылы, онлайн режимда шул ук язучылар белән минемчә аны да исәпкә алырга кирәк. Ләкин әйбәт булыр иде инде теге чарашып, аралашып, зур шагыйрьләр, зур безнең язучылар белән дә аралашсалар, бәлки әле исән сау булсак, бу мөмкинчелек булыр дигән фикердә торам. Без менә балалар яшьләрен быел узган ел онлайн режимда гына уздырган идек, теге балалар сменасын, тел сменасын. Ләкин менә быел 170 бала бик теләп килделәр, балалар сменасына мөмкинчелек табылды. Аларга читтән теге бик үк башка очрашуларны оештырмыйча, инде менә шушы онлайн режимнан төрле шунда үзләренә әзерләнгән программаларны вожатыйлар үзләре биреп күрсәтеп, шул рәвештә без җырып чыктык. Мисал өчен балаларга ошаган дип уйлыйм. Аларга бер генә кыйнлык булды инде, алар һәр килгән саен бигрәк тә читтән килгән балалар бит инде. Алар Казанга чыгалар иде, Болгарга баралар иде, жюриләр иде. Аларга менә шул мөмкинчелекләрне генә без аларга бирә алмадык инде. Теге күбрәк чыгып җөргә, күбрәк лагерьда булдылар, шунда чаралар күбрәк тартылды. Ну, Зөлфия, бунысын да уйлап бетерергә кирәк бит инде, ничегрәк итеп баралар. Аларны җыярга кирәк инде аларны.
бу көнгә яраклашырга туры килә инде, ләкин шулай да без бәйгенең кыйммәтен, аның менә шушы һәр ел үтә торган шул бер планкасын саклап, тагын да киләчәктә камилләштереп, һәр хәлдә оештырып узырга язсын, шулай дип планлаштырып торабыз инде. Менә иҗат итүчеләр, катнашучылар, яшьләр иҗатка тартылган булсын. Менә шунысы иң беренче чиратта безнең максат. Һәм аларны тагын да кызыксындыру, тарту, чөнки бәйгедә мәсәлән кемдер бер ел килә һәм әллә ничә ел үсә, монда шул ук жюри үзең генә иҗат иткәндә каядыр яшереп кенә шигырьләр язып ятканда, ул белмисең, бәяли алмыйсың, ә менә монда килеп, хәтта шул яшьтәшләрең белән очрашу һәм аларны чагыштыру да бу синең ничек иҗат итүеңне күрү һәм үсергә бер ярдәм. Чөнки мин үзем Идел белән таныштым, Идел Макшадлыгы проекты аша. 2011 елда мин Идел Макшадлыгы да катнаштым беренче тапкыр һәм эштән үк катнашучы буларак әлеге проектның атмосферасын, андагы менә бу үсү мөмкинлекләрен һәм никадәр аның яшь язучыларга менә безгә кыйммәтле булуын үзем беләм. Һәм без дә шул эшне дәвам итеп алып барырга тырышабыз, аның саклап менә бу кыйммәтен. Рәхмәт. Менә яшь катнашучылар саны артамы алар италар телендә кимимен ел саен 20 ел эчендә ничегрәк чагыштыру бармы? Алай ук кими дип тә әйтеп булмый. Шул катнашучылар бер тирәдәрәк инде ул, чөнки кайсыдыр елны әзрәк күбрәк, кайсыдыр елны әзрәк, чөнки әсәрләр кабул ителә, безнең күп әсәрләр кабул ителә, ләкин алар әле жюри аша сайлау уза бит инде. Һәм менә соңгы турга, 3нче турга безнең бар кеше дә чакырылмый, анда гадәттә безнең жюри тарафыннан сайлап алынган катнашучылар гына чакырыла. Шуңа күрә менә җыентыкларда да, менә еллык җыентыкларда анда чыга менә нәкъ менә 3нче турда катнашкан балаларның, яшьләрнең иҗаты, аларның әсәрләре чыга. Бар тагын сайлауны үтеп үтмәгән катнашучылар, ләкин гадәттә алар елдан ел җибәреп, камилләшеп, барыбер шулай эләгеп, бу атмосферага, чөнки менә үзебез дә андый мисалларны беләбез, безгә дә әйткәннәре бар. Мин ничә ел җибәрдем инде, мин үтмәдем, менә андый ни насыйп булды дип дә. Шуңа күрә бу аларга шулай ук бер тәргиш. Ул сорап бирмәкче инде, аңламакчы тели, бармы үсеш шушы программаларда яшьләребез ничек тартыламы язуга, или бер урында гына таптанып торабызмы, или бөтенләй кимиме, кызык түгелме яшьләргә дип шундый сорау инде. Әлбәттә, сорау дөрес. Зөлфиянең җавабы да дөрес, чөнки ул җавап та дөрес. Безгә бер нәрсәне бәлки уйларга кирәктер. Теге менә без чыгарабыз, җыябыз аларны соңгы этапта чыккан язучыларны гына. Теге бәлки безгә аны бераз киңәйтергә кирәктер. Шуңа да чыкмаган яшьләрне менә әле язагына башлаган, әле ничектер теге теләге генә булган яшьләрне дә ничектер аларны да күреп алып, аларны да бәлки бер ниндер зуррак күләмдә бер фестиваль формасындамы Зөлфия безгә уйлап бетерә кирәк. Мин мәсәлән риза андый форматка. Бөтен кеше бит инде Рифат кебек сразу яза башламый шигырьләрне. Кемдернең теләге туя биреп карый да, кабул итмәделәр, булмады инде дип үзенә генә яза башлый, яки анда күрсәтми, яки катнашмый. Шуңа күрә бәлки киңәйтергә кирәктер бу форматны. Мин мәсәлән риза. Мин дә без бетерергә әзер бу юнәлештә. Әзгәнә Илдар белән килешеп бетмим, чөнки барыбер иҗат иткән кеше ул ныклап тотына икән, ныклап тотынырга тиеш. Аннан моннан берән язу ул инде мондый җитди иҗат, мондый Идел Макшадлыгы җиңү өчен ул мөмкинлек булмаячак. Шуңа күрә монда бөтен нәрсә җитди тотынган балалар гына килә дип әйтәсем килә инде. Әлбәттә, кемдер шаяр банда 10-15 шигырь яза икән, ул 15 шигырь зур бит инде, күбәйер бала өчен мәсәлән. Шул
тагын сорауга җавапны дәвам итеп әйтәсем килә инде. Ул бәлки замана белән дә барадыр, менә жюрилар да алдарга миңа рөхсәт итмәс. Бу очракта катнашучылар күп, бар алар. Ләкин хәзерге вакытта әзрәк кенә иҗатка караш, формат үзгәрә, алар кыска жанрларда күбрәк иҗат итәләр. Озын әсәрләрне бик язмыйлар дип әйтергә кирәк. Менә андый үзгәрешләр күзәтелә. Чөнки бүгенге көндә барыбер тизлек дөньясы. Җитми яшьләрнең узагырак итеп язарга. Тизлек дөньясы. Аннар укучыларда бит хәзер шундый кагыйдә бар, ялгышмасам, процедурада бер җөмләдә 12 сүздән артык булырга тиеш түгел дип. Менә шундый яңа принциплар чыгарган кешеләр бар. Шуңа күрә бу инде безнең татар халкының проблемасы түгел, заманның үзгәреше дип әйтергә була. Менә андый үзгәрешләр күзәтелә. TikTok'ta eserler yazala başlar. Хәзер бит нигә булгач күбрәк рус мәктәпләре башланды, русча күбрәк игътибар итәләр бит инде. Менә тел мәсьәләсендә бу сизеләме? Андый бер. Гомумән, идел мәхшәрләргә килгәндә, әлбәттә инде без барыбыз да өйрәнәбез. Барыбер күп хаталар була. Иҗат иткәндә дә, телдә дә ул электә шулай иде. Электә проза язганда мәсәлән, тоттыңда җиңел генә матур итеп җимләтеп булмый бит инде. Барыбер ялгышасың кайсы җирдә калькулаштырасың. Ул безгә барыбер электән телевизордан каяндыр ишеткән, үзең бит инде кайбер вакытта кайбер тәрҗемәләр дөрес булмый, шуңа күрә калькулар нәрсәләр шундый берлә килеп керә ул. Ул электә бар иде, хәзердә бар. Ансы инде бу безнең глобаль проблемага китәбез инде хәзер. Менә иҗатта без улай берләрне күрәбез икән, улай берләрне әйтәбез, киңәш бирәбез вакытында ук. Без бит шуның өчен жюри, без шуны карыйбыз, шу шәй белән булдырмаска тырышабыз. Хәлебездән килгәнчә. Әлбәттә, ул инде мәсәлән бер җөмләсендә бер калька кулланган икән, аның аркасында гына төшеп калмаячак әлбәттә, ләкин киләчәктә ул хатасын кабатламасын өчен без мәсәлән үземдә идел мәхшәлаганда шигырьләрне укыганда, шигырьләрдәге булган бөтен хаталарны, бөтен кирәкмәгән калькаларны, бөтен нәрсәләрне җыеп барып үзләренә сөйләргә әзерләнеп барам. Һәрбер жюри кешесе шулай әйтәдер дип беләм. Бу безнең жюрилар эше турыдан-туры. Китапның онлайн форматы булу каралмаган, онлайн форматта чыкмыймы? Юк. Менә сез әйттегез, хәзер кыска әсәрләргә күчеләр дидегез, тематикага килгәндә, нинди темага күбрәк иҗат итәләр? Мин жюри булмагач, гомумән бөтен әсәрләрне, әлбәттә алар безнең аркылы узалар, без аларны укыйбыз, китаплар чыгарганда, җыйганда. Ләкин бу китап турында гына сүз бармы бит? Гомумән яшьләр турында сүз бара. Миңа калса, ул электән инде күбесенчә ул мәхәббәт темасына, мәхәббәт лирикасы булгандыр. Һәм шулай ук теге башлангыч шигырьләрдә ул теге туган, шундый темалар инде. Аннарсын без Рифатның гел мәхәббәт турында. Без идел мәхшәрендә катнашып йөргәндә бер заман наркомания турында бик күп яздылар. Ул хәзер Аллаһка шөкер ул тема бетте, ябылды. Проза әсәрләре бөтенесе наркомания турында без инде наркотикларның ничек рәхәтлек биргәнен аңлый башладык дип әйткәннәр жюрилар безгә. Шуңа күрә менә андый әйберләр була, ул заман белән чор белән килә торган. Хәзер инде әлбәттә социаль челтәрләр турында бик күп әсәрләр була дип уйлыйм мин. Һәм төрле менә шундый хәзер бит кафелар бер нәрсә бар, менә шундый темага күп иҗат итәләр хәзер. Менә ничектер бүгенге чор, бүгенге кичкенә генә вакыйгаларга, кичкенә детальләргә бәйләнгән әсәрләр, хикәяләр һәм инде шигырь дигәндә һәр вакытта мәхәббәтсез булмый инде. Мәхәббәтсез булса шигырь түгел. Рәхмәт. Һәм теге яшь катнашучылар, яшь өйрәнә торган нидә ул вакытта, һәм шуңа күрә һәр елны ниндидер бер тема кирип китергә мөмкин. Мәсәлән, татар теле белән безнең киеренкелек булып алды бит инде шул ук мәктәпләрдән дә ул елны бик каты тел турында язылган шигырьләр артып киткән иде. Шуңа күрә быел пандемия турында шигырьләр килсә дә, теге нитмәбез, шундый әйберләр күзәтелә ул яшь язучылардан, яшь иҗатчылардан да бит инде мәктәп балалары бар. Алар шундый көн кадагында булган мәсьәләләрне алып иҗат итәләр гадәттә. Бу җыентыкны тагыш әсәрләренә тәрҗемә итәргә җыенмыйсызмы башка телләргә? Ул бик кызык булыр иде әлбәттә, һәм кирәк әйбер булыр иде, ләкин бу шулай ук көч, чыгымнар таләп итә торган әйбер, һәм шуңа күрә аны ничектер аерым карарга, уйларга аның турында кирәк.
Әлегә менә безнең планда андый әйбер юк. Ләкин бу әлбәттә жыйынтыкның чыгару максаты да бит инде күбрәк аудиторияга менә моны таныштыру. Беренчедән бу әлбәттә Иделе Макшарлагы бәйгесенең күрсәткече дип тә әйтик, 20 елда менә шушы нәтиҗәсе дә күрсәтеп тора торган нәтиҗәсе дә булып тора. Һәм күбрәк менә бу яшь язучыларның иҗаты белән таныштыру, аны тагын тарату һәм шул мотивация бирү яшьләргә дип әйтик. Һәм ул башка телләргә дә тәрҗемә ителсә, әлбәттә бу бик яхшы булыр иде, ләкин әлегә без менә уйлаган, планлаштырган эш түгел. Әгәр дә инде монда китап чыгарга уйлыйлар икән, минемчә, менә мондагы күпме безнең шәхесләребез, язучыларыбыз, шагыйрьләребез, аларның әсәрләре инде күбесенең, менә зур күпчелегенең урысча, хәтта төрле җыентыкларга кереп, тәрҗемәләре әзер. Әгәр дә аны җыярга куша икән Зөлфия, иртәгә җыеп бирә алабыз. Инде дүрттән ишебез точно. Рәхмәт. Бармы сорауларыгыз? Минем авторлар буенча бер сорау бирәсе килгән иде. Менә анда минем белүемчә икәү генә Башкортстаннан әйме. Без бит инде беләбез, татарларның бик күп мәшһүр язучылары чыккан, Пензадан, Мордовиядан да чыккан, Астраханнан да. Хәзерге вакытта безнең монда 90% була әйтеп була Татарстан. Без шулай Татарстан гына калдыкмы? Һәм Башкортстанга ишеүме? Монда Башкортстаннан Дилбәр Булатова, Айдар Зәкиев һәм Нурлан Ганиев. Әйме хәзерге вакыттан Айдар Зәкиев белән Нурлан Ганиевның бик актив язганнарын, шулай иҗат иткәннәрен беләм. Менә бу җыентыкта менә шулай, ләкин Илдар Идекович та әйтеп китте. Мәсәлән, былтыр безнең Иделе Макшарлагында катнаштылар, шулай ук Башкортстан һәм Киров өлкәсеннән катнашучылар, шуңа күрә алар булып тора, ләкин монда билгеле әйтергә кирәктер, язу тел мәсьәләсендә нидә көчлерәк булгандыр инде күрәсең. Татарстан, Башкортстан һәм ул телне белү дәрәҗәсеннән дә торадыр инде. Шул һәм язу бит әле ул телне белү генә дә түгел, телне бик әйбәт белсәң дә, образлар белән дә, фразеологизмнар белән дә һәм башка шундый иҗат эше, ул зур процесс. Шуңа күрә шуның белән дә бәйледер инде, әйе, ләкин шулай ук без регионнарны һәр елны тартырга тырышабыз һәм алардан да әле катнашучылары бар һәм бу шатландыра. Тагын бер нәрсәне генә аныклап үтим, гафу итегез. Беренче чиратта безнең монда гран-при ияләре. Безнең бит әле бар җиңүчеләр, беренче, икенче, өченче урын алган кешеләр бар, кызыксындыру бүләкләре бар. Алар арасында әлбәттә бөтен регионнарда бар. Бөтен катнашкан регионнарда мин иманым камил барсы да кергәндер. Менә иңнәре ул әлбәттә каяндыр, шиктеп әйтим, Пензадан булганга күрә генә аны күтәрмиләр мәсәлән. Анда яки аны Пермь өлкәсеннән булганга гына күтәрмиләр. Менә андый йөр бар бит әле. Шуңа күрә монда инде бернинди теге территориягә нәрсәгә карау юк, бары тик иҗатка гына карап. Иң югары. Менә шушы чорда бәлки ул икенче елны катнашкан булса, беренче урын алган булыр иде, гран-при алган булыр иде. Ниндидер сәбәпләр белән катнашылмаган. Безнең шундый кешеләр бар, хәтта 29 яшендә катнашып, 30 яшьтән ярамый бит инде катнашырга. 30 яшьтән соң инде катнашылмаган кешеләр бар. Менә шундый кызык әйберләр бар. Шуңа күрә монда инде ниндидер гран-при ияләре Татарстаннан гына, әзгенә Башкортстаннан гына дип ниндидер нәтиҗә чыгарга кирәкме дип саныйм. Иң мөһиме безнең укучыларыбыз булсын. Һәм монда җиңү бит әле ул башка юл белән дә үсәргә була. Монда җиңеп кенә түгел. Шундый җавап сезгә. Димәк, сез киләчәктә Пенза, Рязань өлкәсе, Рифат Туташ кебек, Кәрим Тинчурин кебек драматургларны бирер дип өметләнәсез барбыр, әйме? Ну инде мин булай уйлыйм. Һәр кеше индивидуаль. Әлбәттә, ниндидер система бар. Система юк анда. Ул глобаль караганда менә Татарстанда һәм Башкортстанда кебек безнең су сибеп үстермиләр анда. Ләкин әгәр дә кешенең күңелендә теләге бар икән, ул китаплар укый икән, Гаяз Сакыйны укый икән, Габдулла Тукайны укый икән, яттан белә икән, шулар белән үсә икән, минемчә, аннан да чыга ала. Әлбәттә, менә Оренбур өлкәсеннән безнең иҗат итеп торган бер егетебез бар, хәзер Америкага китеп барды инде ул. Аның ише андый мисаллар бар, андый мисаллар кешенең үзеннән тарайтам бит. Әгәр теләге бар икән, такташлар да чыксыннар, рәхмәт итсеннәр. Бармы сорауларыгыз? Рәхмәт. Сораулар булмаса.
Көрдіңіз? Тәхминләріңізді сайтыңыз. Бик зур рәхмәт, уңышлар, исәнлек саул, авырмагыз. Сәламәтлек, тагын бер тапкыр.